8 класса Габоса Штиланова Мансуркина Шарьева Гульнас. Стихотворение татарского поэта Мусы Джалиля. Бер үгет. Мин күп күрдем филдәй кешеләрне. Киң күкрәкле, тимер бәдәнле, тик күрәсе иде эше белән, кеше булган иң чын адәмле. Кем сыкланмас көчкә тимер сынса, һәм су чыкса баскан эзеңнән, тик ни файда кече филдәй булып, эшең булса чүпчек тезеннән. Эзе калсын керсез намусыңның, ни үтсә дә синең кулыңнан. Көчлелегең белән горурланма, кешелегең белән горурлан. Һәр адымыңда синең туры акыл, көчле йөрәк эзен күрсеннәр. Кылыч белән түгел турылык һәм чынлык белән көчле кешеләр. Син яшәмә җирдә файдасыз бер, түмгәк булып тигез урында. Янып калсын гомрең маяк булып, үзеңнән соң калган буынга. Утта булган балчык кире купмас, эштә булган тимер тутыкмас. Эш күрсәткән ирне ил онытмас, каберенә эзне суытмас.